Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 10 март дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырыбызда Коръән Кәримнең Гыймран сүрәсенең 133-нә алып 136-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم. Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Раббыбызның ярлыклауына ва тәкъва мөселманнар өчен хәзерләнгән җәннәткә, көкләр һәм җир кебек иркен урынга омтылыгыз. Алар саф мөселманнар, муллыкта да, юклыкта да юмарт булганнар, ачу сакламаучылар, кешеләрнең кимчелекләрен кечерә белүчеләр өчен ул җәннәт. Аллаһ игелек кылганнарны сөядер. Җирәнгеч эшләре белән гынахкар булганнар, үзләренә үк начарлык эшләгәч соңра Аллаһны искә төшеп тәүбә итеп, гынахларын ярлыкатырга теләгәннәрне Аллаһ ярлыкар. Аллаһтан башка аларны кем ярлыкар? Әлбәттә, алар гынах
кыруларын көрәләтә дәвам итмәсләр. Менә аларга шундай әҗер Аллаһның ярлыгыдыр. Гел бакчылар арасында агып ятучы чишмәләр алар өчен гаять гүзәл бүләк һәм алар анда мәңгегә калачак. Мөхтәрәм җыр. Сез Коръән Кәримнең Гыймран сүрәсенең 133-нче алып 136-нчы кадәрге аятларын һәм ачыктауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Фәләстин каршылык күрсәтү төркеме Хамас Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуны сәяси мәнфәгатьләре өчен Газзада утны туктату килешүенә киртә куюда гаепләде. Хамас вәкаләтлесе Иззәт әр-Ришк Нетаньяхуның гамәлләрен вакыт югалту дип атады һәм аның әсирләрнең язмышы белән уйнавын белдерде. Шул ук вакытта Израиль танклары басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегенең Җенин шәһәренә кереп хәрби баскыннарны кискен арттырды. Шаһитлар танкларның кире чигенер алдыннан теләсә кайсы якка ут ачуын белдерде. Видеоларда хаос һәм төтен күренде. Зыян күрүчеләр турында мәгълүмат бирелмәде. АКШ илбашы Дональд Трамп Украина белән күзләү мәгълүматы уртаклашу тыюының тулысынча диярлек гамәлдән чыгарылуын белдерде. Бу мөһим куркынычсызлык карары АКШның югары дәрәҗәле рәсмиләре Сугуд Гарәбстанындагы мөһим очрашуларга әзерләнгән вакытта кабул ителде. Украинаның бу очрашуларда Русиягә ташламалар ясау өчен басымга дучар була алуы белдерелә. Шул ук вакытта Вашингтон белән Киев арасындагы мөһим файдалы казылмалар килешүенең киләчәге дә билгеле түгел. Бөтен авырлыкларга карамастан, Трамп бу атнада мөһим алгарышлар булачагына оптимистик караш белдерде. Иран якшәмбе көнне ясаган белдерүендә бары тик атом төш программасының хәрби максатларда кулланылуы белән бәйле борчылулар каралган очракта гына АКШ белән сөйләшүләргә әзер булуын җиткерде. Тәһранның БМО миссиясе тыныч максатлы атом төш максатларыннан ташлама ясамаячагын ассызыклады. Моңарчы Иранның дини лидеры Аятулла Али Хамани АКШның киң кырлы килешү тәкъдимнәрен кире кагуын һәм мондый сөйләшүләрнең Иранның ракета мөмкинлекләрен һәм төбәктәге йогынтысын чикләүне максат итеп куюын белдергән иде. Хамани хәрби һәм региональ тәэсирдән ташлама ясауның көнбатыш белән киеренкелекне бетермәвен җиткерде. Марк Карни Канада либерал партия лидеры итеп сайланды һәм илнең яңа премьер-министры булырга әзерләнә. Җәмәгатьчелек яклауы кимегән Джастин Трудо якынча 10 ел дәвам иткән хакимиятеннән соң гыйнвар аенда вазифасыннан киткән иде. Кризисларны идарә итү сәләте белән танылган 59 яшьлек элекке үзәк банк башлыгы 85%-тан артык тавыш җыйды. Сәяси тәҗрибәсе булмаган Карнины илбашы Дональд Трамп җитәкчелегендәге АКШ куйган тарифларга каршы Канаданың реакцияларын идарә итү кебек зур сынау көтә. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Сүриядә хөкүмәт көчләре белән бәреп төшерелгән лидер Бәшәр Әсәд яклылар арасындагы бәрелешләр вакытында Сүрия хөкүмәтенең тынычлык сәясәтен провокацияләү ымтышларына каршы кисәтте. Фидан галәвиләр, христианнар, дүрзләр һәм нусайриләрнең провокациялардан саклануының мөһимлеген ассызыклады. Төркиянең Сүриянең яңа хөкүмәтенә тынычлыкны яңадан урнаштыруга ярдәм итүне дәвам итәчәген җиткерде. Үрдүндә үткәрелгән һәм төбәк иминлеге, террорчылыкка каршы көрәш һәм Сүриянең тотырлыгы каралган саммитта мөһим карарлар кабул ителде. Авропада чыгымнар ату һәм җитештерү кимү сәбәпле бәясе тиз арткан һәм сатуда шикләүләр булган атланмайны Төркия узган ел 100 мең тоннадан артык җитештереп рекорд куйды. Төркия статистика оешмасы мәгълүматларына караганда 2024 елның гыйнварында 9209 тонна атланмай җитештерелгән булса, май аенда бу сан 8615 тонна, сентябрьдә 7731 тонна, ә декабрь аенда 8945 тонна буларак теркәлгән. Соңгы 5 елга мәгълүматлар күрсәткәнчә, май җитештерү күләме 2020 елда 78610 тонна, 2021 елда 84826 тонна, 2022 елда 95656 тонна, 2023 елда исә 87650 тонна булган.
Türkiye milli дзюдошылары Черногорияда узган Авропа кубогында 12 медаль яуладылар. Türkiye дзюдо федерациясы белдергәнчә, башкала Подгорицада 2 көн дәвам иткән чарада 29 илдән 302 спортчы катнашты. Авропа кубогын 6 алтын, 3 көмеш һәм 3 бронза, барлыгы 12 медаль белән тәмамлаган Türkiye медальләр рейтингында 29 ил арасында беренче урында. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. 2020 елның 11 мартында Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы Кытайда башланган COVID-19 кизүен рәсми рәвештә дөнья күләм пандемия дип игълан итте һәм барлык илләрдән саклык чаралары күрүне сорады. Иң беренче 2019 елның 17 ноябрендә Кытайның Ухан шәһәрендә барлыкка килгән бу авыру бик тиз арада Кытайда, аннан соң Европага һәм бөтен дөньяга таралды. Кешедән кешегә йыга торган, даруларга һәм вакциналарга җавап бирмәгән үпкә авыруы буларак башланган бу йыгышлы чирнең вакыт үтү белән кеше организмының башка органнарына да зыян китерүе ачыкланды. Дөнья күләм пандемия игълан ителгәннән соң битлек кию, комендант сәгате кебек чаралар кертелде. Ил шикләрен ябу, логистик эшчәнлекне туңдыру исә халыкара сәүдәне дә туктатты. Пандемия башланып 4 ел узганнан соң ачыкланган саннар күрсәткәнчә, COVID-19 вирусы якынча 700 миллион кешегә йыкты. Кескен чаралар һәм дөнья күләм вакцинацияләүгә карамастан 7 миллионга якын кеше бу вирус аркасында вафат булды. 2023 елның 5 майында Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы COVID-19 кизүенең глобаль ашыгыч хәл булмавын рәсми рәвештә игълан итте. Әмма пандемия вакытында булган вакыйгаларның бигрәк тә икътисад өлкәсендә бүгенге көнгә кадәр тәэсире дәвам итә. Чернобыль атом төш станциясе фаҗигасыннан соң бөтен дөньяда атом төш станцияларының киләчәге турында бәхәсләр барганда, 2011 елның 11 мартында Япониядә булган 9 бал зурлыгындагы зур көнчыгыш Япония җир тетрәве кешелек цивилизациясының нинди зәгыйф булуын тагын бер тапкыр күрсәтте. Япониянең Сендай шәһәренең океан киңлекләрендә булган бу 6 минутлык җир тетрәү һәм аның нәтиҗәсендә барлыкка килгән цунами 20 меңгә якын кешенең үлеменә миллиардларча доллар зарарга китерде. Әмма иң зур зыян турында дөнья җәмәгатьчелеге бер көннән соң белде. Зилзилә төбәгенә якын урнашкан Фукусима атом төш электр станциясын тәэмин итүче электр шелтәре цунамидан зарар күрде. Нәтиҗәдә станциядә электр бирү тукталды. Бу проблемадан соң суыту системасындагы җитешсезлек реакторлар эчендә өлешчә эрү һәм шартлаулар китереп чыгарды. Реакторлардагы радиоактив су диңгезгә акты. Шулай ук югары температура аркасында пар рәвешендә һавага да таралган радиация 21 гасырның беренче чирегендәге иң зур экологик фаҗигалардан берсенә әйләнде. Меңләгән кеше бу төбәктән эвакуацияләнде. Фукусима атом төш электр станциясе казасы 1986 елда булган Чернобыль фаҗигасыннан соң иң зур экологик фәлахәткә китергән атом төш казасы булды. Елның 11 мартында Испания башкаласы Мадридта бер үк вакытта бомбалы һөҗүмнәр булды. Мадридтагы поезд станцияларына оештырылган һөҗүмнәрдә 191 кеше гомерен югалтты, 1800дән артык кеше җәрәхәтләнде. Һөҗүмне Әл-Каида террор оешмасы үз өстенә алды.
2019 елның 15 мартында дөньяның иң тыныч илләреннән саналган Яңа Зеландиянең Крайстчерч шәһәрендәге 2 аерым мәчеттә мөселманнарга һөҗүм ясалды. Әл-Нур мәчете һәм Ленвуд ислам үзәгендә җомга намазы укыган мөселманнарга кораллы һөҗүм нәтиҗәсендә 51 кеше гомерен югалтты, 49 кеше җәрәхәтләнде. Бу вакыйганы онытылмаслык кылган нәрсә, һөҗүм итүчеләр тарафыннан минутлар дәвамында социаль медиада турыдан-туры күрсәтелде. Зур шартлау, кара тишекләр һәм квант механикасы өлкәсендәге эшчәнлеге белән танылган дөньяның иң ихтирамлы галимнәреннән берсе булган Стивен Хокинг 2018 елның 14 мартында 76 яшендә вафат була. Ян-як амиотрофия склерозы сәбәпле сөйләшү сәләтен югалтуга карамастан, ул үзенең фәнни эшчәнлеген дәвам итә. Хокингның китаплары 40тан артык телгә тәрҗемә ителә. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу чыгарылышында тилелек һәм изгелек арасындагы төрки суфый лидер Кутбетдин Хайдар язмасын тәкъдим итәбез. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догаш Ипәк әзерләде. Белгәнегезчә, төрки ислам дөньясында суфыйчылык бик күп бөек шәхеснең җитешүенә сәбәпче булган фикерләү системасы. Аларның берсе Кутбетдин Хайдар. Ул Хайдария мәктәбенә нигез салучы буларак та билгеле. Әлеге шәхес яшәү рәвеше һәм тәгълиматлары белән төрек ислам тарихында әһәмиятле урын алып тора. Кутбетдин Хайдар 12нче гасырда яшәгән һәм Хорасан төбәгендә эшчәнлек алып барган төрек суфыйчылыгы лидеры. Туган көне төгәл билгеле түгел, 1150-1221 еллар арасында яшәүе фаразлана. Яшь чагында ул суфыйчылык белән кызыксына башлый һәм танылган суфыйлардан дәрес ала. Башта Әхмәт Исәвинең рухи традицияләренең йогынтысы астында кала. Вакыт узган саен үз суфыйчылык мәктәбен оештыра. Хорасан төбәгендә белем бирү белән шөгыльләнгән Кутбетдин Хайдар бер телем, бер бишмәт дип сүрәтли алырлык тормыш яши һәм шәкертләренә дөнья нигъмәтләреннән ераклашырга киңәш итә. Иң әһәмиятле якларыннан берсе Хайдария мәктәбенә нигез салуы. Бу мәктәп төрки ислам дөньясында бигрәк тә яшәү рәвеше белән игътибарны җәлеп итә. Башка суфи берләшмәләрдән кайбер сыйфатлары белән аерыла. Хайдария мәктәбенең әгъзалары гадәттә юка киездән тегелгән япанча кия, башларына тимердән ясалган калпак тага һәм чәчләрен тулысынча кыра. Бу киенү һәм яшәү стиле аларның тормыш рәвешен символлаштыра. Кутбетдин Хайдарның суфичылык аңлавы тәүхидкә, Аллаһның берлегенә ышану кысаларында формалашкан. Аның тәгълиматларында шәхеснең дөнья нигъмәтләреннән ерак торуы һәм Аллаһка тулысынча тәслим булуы кирәклеге ассызыклана. Төп төшенчәләр шулар. Хайдари суфыйлары матди байлыктан мөмкин кадәр ерак тора, үзләренең физик һәм мораль шикләрен узып, рухи чистарыну максатына таба бара. Аллаһка тулысынча бәйлелек һәм тәслим булу Кутбетдин Хайдарның тәгълиматларында үзәк урында тора. Матди байлык һәм дөньяви мәшәкатьләр кешенең рухи үсешенә комачаулый дип уйланган. Кутбетдин Хайдар кешенең ичке дөньясында юлчылыкка чыгып, хакыйкатькә ирешә алуына ышана. Бу тәгълиматлар аның изеннән килүче дәрвишләр тарафыннан гасырлар буе тормышка ашырыла һәм бик күп суфи мәктәбенә йогынты ясый.
Кутбетдин Хайдарның иң зур мирасы ул корган Хайдария мәктәбе. Әлеге юнәлеш бигрәк тә Иран, Төркия, Һиндстан һәм Төркстан төбәкләрендә киң тарала. Хайдария мәктәбенең иң игътибар җәлеп итүче үзенчәлеге дәрвишләрнең гади, күзгә бәрелеп тормаган һәм дөньядан ерак тормыш алып барулары. Дәрвишләр гадәттә бер чалбар һәм япанча киеп сәяхәт иткән, тормыш нигъмәтләре белән кызыксынмаган. Алар тимер калпаклары һәм киез япанчалары белән башка кешеләрдән аерылып торган. Хайдария суфилары җәмгыятьтә рухи тәгълиматларын җәелдереп кенә калмый, бер үк вакытта сугышчан шәхсиятләре белән дә таныла. Төрки дәүләтләрне яклап аларның сугышта катнашуы билгеле. Бу ягы белән мәктәп рухи гына түгел, гаскәри көч буларак та әһәмияткә ия. Кутбетдин Хайдар вафат булганнан соң да тәэсирен дәвам итә. Кабере бүген Иран шикләре эчендә калган Завия төбәгендә һәм әле дә күп кеше зиярат итә торган мөһим төрбәләрнең берсе. Суфичилык тарихында Хайдария мәктәбенең мирасы 16 гасырдан башлап төрле юнәлешләр белән берләшә һәм вакыт узган саен йогынтысын югалта. Шулай да ул алга сөргән гади тормыш рәвеше һәм тәгълиматлары суфичилыкта яши бирә. Мәүләвилек, бәктәшилек һәм календарилек шикелле әһәмиятле мәктәпләр Хайдарияның кайбер элементларын үзләштерә һәм тәгълиматларын үз структураларына яраклаштыра. Кутбетдин Хайдар төрки ислам тарихында әһәмиятле урынга ия булган мәктәпкә нигез салучы һәм тирән рухи мирас калдырган бөек төрки суфи. Аның тәгълиматлары бүген дә заманча суфичилык һәм фәнни тикшерүләр өчен әһәмиятле чыганак булып тора. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагаш Ипәкнең тилелек һәм изгелек арасындагы төрки суфи лидер Кутбетдин Хайдар дип аталучы язмасын тәкъдим иттек. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.